Сәлем дуслар. Менә без шәҗәрә өйрәнү сәнгатен, аның ысулларын курсын дәвам итәбез. Бүген дәрестә без генеалогия һәм ДНК тестлар, ничек заманча технологиялар гаилә серләрен ачарга ничек ярдәм итә. Генеалогиянең традицион методлары гасырлар дәвамында архивларны һәм телдән килгән риваятләрне белән шикләнә. Biz 21 гасыр вакытында яшәйбез, глобализация вакыты һәм без заман белән бергә утырырга тиешбез һәм традицион методлар белән генә шикләнмәскә. Заманча технологиялар безнең ата-бабаларыбызны эзләү мөмкинлекләрен аларны киңәйтә. Ул да булса безнең менә ДНК тест. Анда инде безнең еракта яшәгән, меңнәр ел элек яшәгән ата-бабаларыбызны, әби-бабаларыбызны белә алабыз. Гомумән килгәндә, ДНК тестлар ата-бабаларның этник килеп чыгышын һәм миграция юлларын билгеләргә генә түгел, традицион генеалогик методлар аша элемтә табып алмый торган ерак туганнар белән туганлык бәйләнешләрен һәм билгеләргә мөмкинлек бирә. Тестның төренә карап килеп чыгышын ир-ат, ул Y ДНК яки хатын-кыз линиясе буенча тикшерергә мөмкин. Бу дистәләгән мең еллар элек туганлык бәйләнешләрен күзәтергә мөмкинлек бирә. Заманча технологиялар буыннан-буынга тапшырыла торган мутацияларны да ачыкларга ярдәм итә. Бу шәҗәрәне анализлау мөмкинлекләрен сизерлек киңәйтә. Нәрсә соң генеалогия ДНК тест? Генеалогия ДНК тест biz монда 3 төргә бүлә алабыз. Ул мин үстән үтеп киттем. Иң беренче чиратта инде ул Y ДНК тест, анда ир-атлар ягына карый торган, тагын митохондриаль ДНК тест, хатын-кызлар ягына карый торган һәм инде аутосомлы тест. Бу иң төп тест. Җенесле хромосомалардан башка барлык хромосомаларны тикшерә. Бу тест туганлык ике линиясе буенча да ерак туганнарны ачыклау өчен кулланыла һәм гомум генетик составына билгеләргә ярдәм итә. Тест нәтиҗәләре 8нче буынга кадәр туганнарны белеп була. Аутосома тест ир-атлар һәм хатын-кызлар өчен яраклы универсаль шундый корал дип әйтсәк тә була. Киләсе безнең тест, ул Y хромосома тесты. Атадан улына ирләр линиясе буенча тапшырыла торган Y хромосоманы гына анализлый. Бу тест туры ир-ат линиясе буенча килеп чыгышны өйрәнү өчен кулланыла. Ир-атлар арасында туганлык бәйләнешләренең никадәр якын булуын билгеләргә ярдәм итә һәм безнең меңнәр еллык шәҗәрәне күзәтергә мөмкин. Y хромосома мәгълүматлары еш кына уртак бабаны эзләү һәм билгеле бар гаплогруппа каравын билгеләү өчен кулланыла. Тагын безнең 3нче төр ул тестның митохондриаль тест. Бары тик әнисеннән генә күчә торган митохондриаль ДНКны тикшерә. Бу тест хатын-кызлар линиясе буенча килеп чыгышын билгеләргә ярдәм итә. Бу тирән ана тамырларын һәм миграция маршрутларны өйрәнү өчен бик мөһим. Генеалогик ДНК тестның үзенең уңай яклары да бар, тискәре яклары да һәм шул сәбәпле аның мифлары да бар. Ул да булса мифлары да һәм дөрес яклары да бар. Дөрескә килгәндә, бында ДНК тестлар чыннан да этник килеп чыгышын һәм билгеле бер гаплогруппага карауын билгеләргә ярдәм итә ала гына. Менә сез ДНК тест биргән чиракта, әгәр дә сез үзегезнең нәселегезнең меңнәр ел элек булган ата-бабаларыгызның нинди кайдан килгәннәр аларның миграцияларын, миграция юлларын тикшерәсегез килә икән, бу 100% сезгә бирми.
менә сез яки анда татармы, вәтән чит вәкилләренә әлбәттә ул да бирәчәк. Менә мәсәлән сез анда сезнең ата-бабаларыгыз 50% Европада яшәгән, анда 20% Азиядә, анда 30% Африкада һәм башкалар. Бу тикшерүнеләр нәсел шәҗәрәсенең ир-ат яки хатын-кыз линиясын 1000 еллар элек яшәгән ерак бабаларына кадәр күзәтергә мөмкинлек бирә. Мондый тестлар генеалогик агач төзегәндә этник яктан ачыклаганда һәм ДНК профильләр туры килү буенча хәзерге вакытта яшәүче туганнарны эзләгәндә аеруча файдалы. Дөрестлек кенә түгел, монда мифлар да килеп чыга. Беренче миф ул тестлар төгәл милли чыгышны билгели дигән. Юк, чынлыкта алар этник төркемнәргә карау турындагы ихтимал мәгълүматларны гына бирәләр һәм милләтне төгәл билгели алмыйлар. Икенче миф ул ДНК тестлар барлык гаилә серләрен ачарга мөмкин. Тестлар чыннан да туганнарны яки көтелмәгән килеп чыгышын ачыклый алса да, һәр вакытта да ата-бабаларның бөтен линиясын күзәтеп булмый. Нәтиҗәдә мәгълүматлар базасына һәм сыналган затларның санына бәйле. Генеалогия өчен ДНК тестлаштыру ни өчен кирәк, гомумән ничек эшли дигән сорауга шундый җавап бирәсем килә. Генеалогик ДНК тестлаштыру процессы ул ДНК үрнәген алудан башлана. Ул да булса инде гадәттә төкерек кулланырга мөмкин. Җыеп алынганнан соң үрдәк лабораторияга җибәрелә, анда генетик материалга анализ ясала. Лаборатория ата-аналардан балаларга тапшырыла торган ДНКның конкрет участоклары тикшерә, мәсәлән, аутосома тестлары, ике ата-анадан да мирас итеп алынган ДНКның анализлый. Бу ике линия буенча да ерак туганнарны табарга мөмкинлек бирә. Ләкин моны онытмаска кирәк, монда 8 буынга кадәр бу туганнарны табып була. Игр хромосомалы тестлар ир-ат сызыгын атадан улына, митохондриаль ДНК тест ул хатын-кыз сызыгын, то есть линиясын тикшерә. Бу мәгълүмат шәҗәрәне торгызырга һәм этник тамырларны ачыкларга ярдәм итә. Мирас принципларына килгәндә, ДНК хромосомалардан тора. Аларның һәр кайсы генетик мәгълүматны ата-аналардан балаларга тапшырыла. Геннарның яртысы әнисеннән, икенче яртысы әтисеннән күчә. Этник тамырлар ачу. ДНК тестлар этник килеп чыгышын билгеләү өчен ДНКның буыннар аша тапшырыла торган үзенчәлекле генетик маркерлары булган өлешләрен анализлыйлар. Бу маркерлар билгеле бер этник төркемнәргә кавравын ачыкларга мөмкинлек бирә. Чөнки төрле популяциялар эволюция барышында уникаль мутациялар уйный. Бу маркерлар билгеле бер этник төркемнәргә каравын ачыкларга мөмкинлек бирә. Чөнки төрле популяциялар эволюция барышында уникаль мутациялар туплый. Тест мәгълүматлары кешенең этник тамырларының процент нисбәтен билгеләү өчен генетик мәгълүматлар базалары белән чагыштырыла. Күтеп әйткәнчә, ДНК тест нәтиҗәләренә еш беркетелә торган этник состав карталары кеше геномында төрле этник төркемнәре булырга мөмкин. Мондый карталар генеалогия өчен мөһим, чөнки алар ата-бабаларның миграция юлларын визуальләштерергә, карарга һәм аларны нинди популяцияларга керүе турында түгел күзаллау бирә. Үз тамырларының өйрәнүче кешеләр өчен бу үз гаиләләрен тирәнрәк аңлау һәм күптән югалган туганнар белән элемтәләрне табу, аларны урнаштыру өчен нигез булырга мөмкин. Мәсәлән, шундый ДНК тест биреп булашу алдагы дәресләрдә мен әйтеп үткән MyHeritage интернет-платформа, анда шундый мөмкинлек бар, ДНК тест бирү, анда үз төкерекне биреп, аны лабораториягә җибәрү мөмкинлек бар. Лаборатория үз данларына карап, шулардан сезнең процентный соотношение дип сезнең якын булган яки ерак булган туганнарыгызны
табырга мөмкин. Бұл конкретный интернет платформага гана карамай, гомумән Казанда да, Татарстанда да, гомумән Россия Федерациясында да андый лабораториялар бик күп. Хәзер андый мөмкинлекләр бар. Шуңа күрә сез үзегезнең әгәр дә ерак булган туганнарыгызны табасыз килә икән, шундый мөмкинлек бар диесем килә. Мәсәлән, ләкин инде бұл лабораторияның база данлыкларына карый, бар лабораториялар ише база данлык белән, бар лабораториялар күп база данлыклар, күп мәгълүмат туплаган лабораториялар. Монда инде зур лабораторияга бирү һәм үз туганнарының чит регионнардан, чит илләрдән табу, бу зуррак мөмкинлек бирә. Картага килгәндә инде карта ул шундый җир шары форматында, анда төрле милләт вәкилләренең төрле төсләрендә буялган. Кагыйдә буларак картада контентлар яки илләр күрсәтелә, алар янында этник компонентларның процентлары күрсәтелә инде. Мәсәлән, карта кешенең 50% Европа, 30% Азия, 20% Африка тамырлары булуын күрсәтә ала. Генеалогик платформалар һәм инструментлар, махсуслаштырылган сервислар килеп чыгышы, этник тамырлары һәм хәтта мөмкин булган авырулар турында мәгълүмат биреп, шәҗәрәләрне ДНК тестлаштыру аша өйрәнергә мөмкинлек бирә. Популяр генеалогик платформалар төрле мөмкинлекләр тәкъдим итә. Гаилә агачы төзүдән алып, авыруларга бирешүчәнлекне анализлауга кадәр иң популяр булган интернет платформалар инде ул булса MyHeritage, Ancestry DNA, менә шушы ике платформа. MyHeritage үтеп киткәндә инде гаилә агачларын булдырырга юнәлдерелгән платформа, тарихи язмалар белән мәгълүматлар базасын үз иченә ала һәм бүтән дөнья буйлап туганнарны эзләргә ярдәм итә. Сервисның төп үзенчәлеге гаилә агачы булдыру һәм визуаллаштыру өчен инструментлар белән интеграция. MyHeritage конкурентлар белән чагыштырганда азрак детальләштерелгән этник картаны куллана. Бу этник чыгышны билгеләүнең төгәллеген шикләргә мөмкин. Киләсе интернет платформа ул Ancestry DNA, ул үзенең киң мәгълүмат базасы белән билгеле, ул да булса 15 миллионга якын артык кулланучы белән танылган иң эре платформаларның берсе дип әйтсәк дөрес була. Әлеге сервис этник чыгышы анализлауда махсуслана, шулай ук тарихи документларга һәм гаилә агачы төзү инструментларына керү мөмкинлеге бирә. Киләсе әлеге интернет платформа уртак бабалары аша, хәтта ерак туганнары арасында да туганлык бәйләнешләрен табырга ярдәм итә. Бу сервис гаилә тарихына тирәнрәк керергә һәм элек билгесез булган туганнарны табырга теләүчеләргә туры килә. Гаилә агачы төзү һәм киңәйтү өчен тест нәтиҗәләрен ничек кулланырга? ДНК тест нәтиҗәләрен алганнан соң мәгълүматларны гаилә агачы ясау яки тупландыру өчен кулланырга мөмкин. Менә ике үтеп киткән сервислар нәтиҗәләрнең аларның мәгълүмат базасына йөкләргә һәм башка кулланучылар белән тәңгәллек табырга мөмкинлек бирә. Бу платформалар ярдәмендә мәгълүматларны визуаллаштырырга һәм бер тәртипкә салырга мөмкинлек бирә. Ничек ДНК тест генеалогик шәҗәрә төзүдә ярдәм иткәндә, киләсе безнең мәсьәлә ДНК туры килүләрен, шундый адым ДНК туры килүләрен эзләгез. Генеалогик сервисларның мөһим функциясе генетик тәңгәлекне ачыклау. Сез элек белмәгән 4нче яки 5нче буынга кадәр туганнарны таба аласыз. Үтеп киткәнчә шул аутосома ДНК тест аша кайда сез 8нче буынга кадәр белә аласыз. Ул менә үтеп киткән
интернет-платформалар, ул MyHeritage һәм калганнар, аларның шундый функциясе бар. Ул табылган туганнарны сезнең агач белән чагыштырырга ярдәм итә. Үз мисалдан әйтеп алам, шул MyHeritage интернет-платформа, сез үз шәҗәрәне керткәндә, исемнәрне ата-бабаларыгыз язганда, сезнең калган ерак туганыгыз шундый исемнәр язса, сезгә инде совпадение дигән хат килә. Һәм монда ерак туганнарны да ДНК тестсыз да белеп була диясем килә. Гомумән әйткәндә, ДНК тестларының өстенлекләре һәм шикләүләре дә бар. ДНК тестлар генеалогияны, шәҗәрәне төзү, өйрәнү өчен киң мөмкинлекләр бирә, ләкин алар шулай ук шикләүләргә ия. Аның үз плюслары һәм минуслары бар, уңай яклары, тискәре яклары. Этник плюсларга килгәндә, этник чыгышын билгеләү. ДНК тестлар төрле популяциялар өчен үзенчәлекле генетик маркерларга нигезләнеп, ата-бабаларның этник тамырларга һәм миграция юлларын ачыкларга мөмкинлек бирә. Туганнарны эзләү. Мәгълүматлар базасында, мәсәлән, шул интернет-платформаларда саналган кешеләрнең күп булу аркасында 8нче буынга кадәр уртак бабалары, ерак һәм якын туганнарыгызны таба аласыз. Ир-ат һәм хатын-кыз линияләре буенча күзәтү. Специфик тестлар, ул да булса менә Y-ДНК, митохондриаль ДНК, дистәләгән мең еллар дәвамында ир-ат яки хатын-кыз линияләре буенча килеп чыгышы белергә мөмкинлек бирә. Ләкин инде плюслар гына түгел, аның минуслары да бар. Мәгълүматларның шикләве. Ул да булса мәгълүматларның шикләве, мәгълүматларның төгәллеге һәм детальләшү лабораторияның мәгълүматлар базасы күләменә һәм сыналган кешеләр санына бәйле. База никадәр азрак булса, ерак туганнарны яки төгәл этник чыгышны табу ихтималы шул кадәр түбәнрәк. Ерак туганлыкны билгеләү өчен мөмкинлекләр шикләнгән. Аутосома тестлар туганлык бәйләнешләрен 8нче буынга кадәр яки төгәл 8нче, 9нче буынга кадәр төгәл билгели ала. Буын никадәр ерак булса, төгәллек һәм процент туры килү шул кадәр азрак. Катлаулы гаилә тарихлары буенча нәтиҗәләр һәрвакытта ачык түгел. Мәсәлән, тестлар төрле фамилияле яки гаилә хәлләре үзгәргән кешеләр арасындагы бәйләнешне һәрвакытта да билгели алмый. ДНК тестлар генеалогия өчен файдалы корал, ләкин тулы картина өчен традицион чыганаклардан да өстәмә таләп итә. Гомумән, нәтиҗә ясаганда ДНК тестлар ул заманча технологиялар. Ул заманча технология, аның үз уңай яклары да бар, тискәре яклары да, плюслары да, минуслары да бар. Ләкин аны белән шикләнмәскә кирәк шәҗәрә төзегәндә. Мин сезгә киңәш итәм, архив чыганакларга да басым ясарга, иң мөһиме архив чыганаклары һәм гаилә архивына. Барлык булган документация, архив документация, барлык булган мәгълүматларны туплап, шулар белән файдаланып, шәҗәрә төзергә, ДНК тест белән генә шикләнмәскә. Әлбәттә, ДНК тестны бирү ул үзе бер файдалы әйбер. Сезнең өчен ул ерак булган ата-бабаларыгызны таба аласыз. Беренчедән, икенчедән, нинди сез этник төркеменнән, ләкин 100% сезгә ул бирмәй, анда төрле милләт вәкилләре булырга мөмкин. Өченче инде ул сез ерак ата-бабаларыгызның миграция юлларын таба аласыз. 4нче, чит җирдә яшәгән үзегезнең 5нче буынганында 2 туган, 3 туган, 4 туган туганнарыгызны табу мөмкинлеге бар. Шуның белән әлеге дәрес тамам. Зур рәхмәт. Очрашуларга кадәр.